Савы шақта оқытқанда мені хәлфә, рәхмәт аңғар, үйретті бір яқшы нәрсә. Субханалла деп әйту тиеш дейді, бір мән яңа ғана туған айны көрсә. Шул заманнан бирле айның тулғанына, һәм дә көпшәк төсле алтын тулғанына қарап күңлем минем хайран қала. Диям шунда, субханалла, субханалла. Бу әйтуым хайр минем гадәт кенә, бу бер төрле булган дини әдәп кенә. Бір вакытым бар, шын күңлемнән укыйм моны. Хәлфәм, яусын сиңа һаман рәхмәт кенә. Менә нәрсә? Күрәм бәгъзен сөйгәнемне, көннәр, төннәр гышкы берлән кигәнемне, хәлфә шунда минем телем тутлыгалыр, эшкә кушам тагын шулык белгәнемне. Тулган айга охшаш, йөзе башаның, яңа тулган айга охшаш кашаның, кара күңлем минем хайран кала диям, шунда субханалла, субханалла. Әгәр күрсә шул матурны, хайны диннәр, гади генә кытбет диннәр, шәмсет диннәр. Субханалла дию кайдалыргасың, укымаганалар, бер нәрсә белмиләр әйе. Әгәр хәлфә миндә шулай надан булсам, синнән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем алар кеби, мин гыйрфансыз. Ай-ай, бигрәк матур, чукынган кыз!